Бүгін біз Ойман жерлігінде біз енді жай күні ауыл жерліктерінің чисталығын қорап ерген уақытта бір зонаға бөленіп қорап бердік бітінде һәм менә бұл зонада біздің енді Пуща һәм Ойман жерліктері ең төзек жерліктер есебінде еді. Біз бүгін Пуща жерлігінде өзара солымға эшләнгән берничә объектка игътибар итсәк, хәзер менә Ойман жерлігінде инде иганәчеләр белән эш оештырган тәҗрибәне карадык. Һәм менә монда инде әлбәттә мондай иганәчеләр һәрбер җирлектә була алмый. Монда бик күп миллионнар турында сүз бара һәм инде үзенең исемендә әйтергә теләмәгән игелекле зат турында сүз бара. Бик зур эш башкарылган. Менә бу акча булу, иганә ярдәме булу берәйбер. Менә шуны дөрес итеп, җирлекнең бөтен проблемаларын белеп, анда эш оештыруны планлы максатчан нигездә эш оештыру авыл башлыгының зур хезмәт нәтиҗәсе дип әйтер идем. Менә бу яктан караганда Марсель Равильевич ул артык сөйләнеп тә йөрмәй, һәр нәрсәне төбенә кереп, бөтен әйбер белән дә килешеп бетмәй, үзенең карашы булып, халык белән дә фикерләшеп, матур итеп эш оештыра торган авыл башлыгы дип әйтер идем. Менә бу спорт мәйданчыгы искитмәле югарылыкта, моны инде ачу тантанасында да катнашырга туры килде. Бик зур әйбер һәм мин менә шушы башкарган эшләрне күреп, авыл халкында тәрбияле, итәгатьле дип әйтер идем. Монда инде самокатлар, менә шунда капка ябылмый дип әйтеп китте бит инде авыл башлыгы да. Балалар бик күп самокатта йөриләр иде ачкан вакытта. Бу самокатларны алып куясызмы? Кичкә ничек менә бер контроль оешканмы дигәч, юк дие, менә шунда калсын дип әйттеләр ди. Менә шу иганәчеләр дә инде калсын, әгәр дә урласалар дип әйттем дә инде Марсель Равильевич. Башына күпме урлыйлар, урласыннар, алар барыбер аңлап акылга киләчәк дип әйтте дигәч, үзем дә менә шаккаткан идем һәм кызык тоелган иде. Менә шушы хәтлек матурлыкны булдырганнан соң урлашу очрагы булырмы юкмы дип. Булмаган, чыннан да барыбер дә халыкны тәрбияле дип тә әйтер идем мин. Хәзер инде кышкы чорга аларны инде саклауга алып куйдык. Яз көне җылыту белән чыгарып куябыз, диде инде авыл башлыгы. Һәм менә тагын җәяүләп карап килдек бит инде бик зур территорияны, аның планнары искитмәле зур. Чыннан да инде чүпкә баткан территорияны чистартып, хуҗалыкка мөрәҗәгать итеп инде хуҗалыкның да ярдәме белән ул барыбер инде халыкның бөтенесе дә 100% өмәгә бушка эшләү дибез бит инде өмә эшләрен. Бөтенесе дә 100% уңай фикердә дип әйтмәс идем. Барыбер дә төрле фикерле кешеләр була, тискәре фикерле кешеләр дә була, әлбәттә. Но барыбер менә шушы үзенә теләктәшләрне табып, матур итеп эш оештырган, зур территория чистартылган. Аны инде алма бакчасы, гөл бакча дип әйтер идем. Алма бакчасы дип әйтергә теләде авыл башлыгы, ләкин аның менә шул планнары тормышка ашкан чиракта бу чын мәгънәсендә гөл бакча. Халыкның килеп ял итеп, үзенә рухи азык алып китә торган, күңелендә матурлык уята торган урыны булыр дип ышанасы килә. Һәм инде мондай темпта, мондай планнар белән эшләгән авыл башлыгы һичшиксез әлеге максатларга ирешәчәк дип уйлыйм инде мин. Уңышлар теләсе килә. Һәм менә шушы үрнәкне әле яңа эшли башлаган авыл башлыклары да бар, үзләренә алсыннар иде. Чөнки районыбызда, бизнес өлкәсендә менә акчалы егетләр дип әйтәбез инде баралар. Барыбер мин инде авыл башлыкларына әйтәм, кешедән теләнеп йөрисе килми дигәннәре дә бар. Ну, алар бит үзләренә теләнмиләр. Матур итеп, үзеңне түбәнсетмичә генә авыл өчен тәкъдим итеп сорый да белергә кирәк дигән фикердә торам инде мин. Чөнки ул үз өчен сорамый, ул халык өчен сорый. Кемдер менә шушы матур үрнәкне күреп, менә шул авылда шуны эшләгәннәр бит әле, бездә шуны эшләп булмас микән дип матур итеп әйтеп киткәндә дә була дип уйлыйм инде мин. Бар безнең андай олы йөрәкле егетләребез, Аллага шөкер. Матур итеп шушы үрнәктә авылларыбызны яшәтеп матурлыйсы иде. Менә күңелгә килгән берәйбер тагын тигәнәк үсеп утырган урын дип күрсәтте бит инде күңел. Менә мин сөенәм, башка авыл башлыкларына да кешенең шатлыгын да матур итеп уртаклаша белергә кирәк дигән фикерне җиткерәсем килә. Чыннан да менә тигәнәк үскәндә анда җимрек коймалар торган бит инде. Менә шушы тигәнәкне чистартып, теге якка менә матур итеп
шоңгыда шу трассасы булдырабыз дип әйтте бит инде авыл башлыгы. Менә шушы матурлыкны күреп, профнастилдан теге кеше, менә хәзер генә аның акчасы барлыкка килмәгән бит инде. Шушы матурлыкны күреп, моннан бит кешеләр үтәчәк, күрәчәк дип, барыбер гәрләнү хисе дә бар. Күңеле сөенеп, кулы эшкә ятып, матурлыкны тудыру да бар инде. Шуңа күрә бер матурлык чыннан да икенчесен